Бормаланып аққан Ямлесін елғасы бойында орнашқан, Шәммәт ауылында туып өскен. Бүгінгі күнде Иске Көктау ауылында бәхетле ғұмыр кешірүші, қадірлі, хөрмәтле, яратқан киленебез, жиңгәшәбез, Инже Мүдәрис қызы Тимирбаеваны ихлас күңелдән ғұмыр үрінің яқты бәйрәме, 50 яшьлек алтын юбилей белән тәбрик итәбез. Безнең өчен һәр чак җан атып торган, ачык йөзле, киң күңелле, олы йөрәкле, ярдәмчел булган киленебезгә, җиңгәшәбезгә кырыштай сәламәтлек, озын, парлы гомер телибез. Бәхет кошыңның кулыңнан ышкындырмый, ары табада якыннар хөрмәтен күреп, тирә-ягыңдагы кешеләргә үрнәк булып матур яшә. Безнең якын кешебез 1970 елның 3 ноябрендә Шәммәт авылында Җиһан һәм Мүдәрисләрнең ишле, тату гаиләсендә төпчек бала булып дөньяга килә. Туган авылында белем алгач, укуын Уфа медицина училищесында дәвам итә. Кулына диплом алгач, хезмәт юлын туган авылының фельдшер-акушерлык пунктында башлый. 1995 елда яшьлек мәхәббәте Иске Көктау авылының иң уңган, иң асыл, иң булдыклы егете, энекәшебез Рәдис Тимирхәмит улы Тимирбаев белән матур гаилә корып, бердән-бер улларына гомер биреп, аны яхшы итеп тәрбияләп үстерделәр. Үз көчләре, үз тырышлыклары белән күркәм йорт тергезеп чыктылар. Аллага шөкер, туганнарыбыз авылда күпләргә үрнәк булып, гөрләтеп, сокланырлык гомер кичерәләр. Бүгенге көндә кадерле җиңгәшәбез сайлаган һөнәренә тугры калып, район үзәк дәваханәсенең поликлиникасында шәфкать туташы булып эшли. Гомумән алганда, безнең киленебезнең, җиңгәшәбезнең исеме җисеменә туры килә. Инҗи йолдызы кебек нурлы, якты күңелле, олы йөрәкле, туган җанлы ул. Үзе шибәр дә, үзе акыллы да, үзе бар эшкә дә уңган да ул. Безнең өчен иң кадерле, иң якын кеше ул. Кайчан барып керсәң дә, ачык йөз белән, өстәл тулы сый-хөрмәт белән каршы алып, яхшы киңәшләрен биреп, озатып кала. Бик тәмле итеп аш-су хәзерләүче уңган хуҗабикә. Күңеле кебек матур гөл чәчкәләр үстерүче, тормышның, туганлыкның кадерен белеп гомер итүче, хөрмәтле киленебезгә, җиңгәшәбезгә кырыштай сәламәтлек, гаилә иминлеге, энекәшебез Рәдис Тимирхәмит улы белән пар күгәрченнәрдәй кебек сайрашып, шатлыклы бәхетле мизгелләргә күмелеп кенә яшәүебезне телибез. Гомерең бәхетле, озын булсын, сөеклебез. Киләчәктә дә шулай шатлыкта да, авырлыклар килгәндә дә бергә булып, бердәм булып, матур яшәргә язсын. Гадел дә син, мәрхәмәтле дә, безгә синең белән бик рәхәт. Киленебез, җиңгәшәбез, барысы өчен сиңа әйтеп бетергесез зур рәхмәт. Ышыкларың өчен давыллардан кайыннарга кирәк имәннәр. Бергә-бергә матур яшәү өчен туганнар терәк дигәннәр. Шатлыкта да, кайгыда да кеше туганына килеп сыена. Исәнлектән аермасын Ходай, бергә булыйк гомер буена. Иң изге теләкләр белән сине хөрмәт итүче Әдәл Гөлфинә, Флүрә Фәнзилә, Фәнидә Рәшид, Гөлфинә, Рамил Флүрә, Рәсил Гөлназ, Иклимә, тормыш иптәше Рәдис, улы Рушан һәм дә барлык кеше туганнары. Хөрмәтле Инҗе Мүдәрис кызы, 50 яшьлек алтын юбилейгыз котлы булсын. Якыннарыгыз сезне киләчәктә дә тик сөендереп кенә торсын. Алар белән һәр чак бердәм булып, көчле булып, ныклы булып, матур яшәгез. Güller güller, şillerine derdeli bugün.
күртәсен, синең һәр бер туар көнең, сипсен бәхет күртәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт күртәсен, синең һәр бер туар көнең, сипсен бәхет күртәсен. Күлкі үзілмесін сыйлы табынарында, жай ұрталары ғына біп өміріңе календарында. Туған күнің, көңіліңе дәрт үзітәсін, сенің һәр бір туар күнің, сипсін бәхет күртәсін. Туған күнің, көңіліңе дәрт үзітәсін, сенің һәр бір туар күнің, сипсін бәхет күртәсін. Yürekler dibesine. Tuğan günün, köngülüne dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет күртәсен. Tuğan günün, köngülüne dert üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет күртәсен. Üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет күртәсен. Tuğan günün, көңіліңе дәрт üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет күртәсен. Tuğan günün, көңіліңе дәрт üzütesin, senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет күртәсен. Senin her bir tuğar günün, sipsin bәхет күртәсен. Sipsin bәхет күртәсен.